Эфирде яңалыклар чыгарылышы, иске яңайлар белән котлап сезне мин Роза Хабибуллина сәламлим. Иңелек чыгарылышның төп темалары хакында. Яңа елда беренче конференция бүген Чаллы мэры редакторлар һәм журналистлар белән очрашты. Юлчыларга кымаучалау кыйммәткә төшәчәк. Кар капканына элеккән машиналар белән көрәш дәвам итә. Суд приставларының беренче бүлек җитәкчесе вазифаларын башкаручыга һәм ире эшмәкәргә карата җинаять эше кузгатылды. Сәбәпләрен Гүзәл Шихапова ачыклады. Бу ат арбасына утырып әллә кая еракларга китәсе килә. Мондый төр кул эшләнмәләрен Илсия Вәлиуллина күреп кайтты. Чаллы январь-февраль айларында социаль-икътисади үстерелешле территория, ягъни тор статусына ия булырга тиеш. Әлеге документлар Россия хөкүмәтенең килешүләр өстәлендә. Статус Чаллыны моношәһәр булудан коткарып, яңа производстволар булдырырга ярдәм итәчәк. Бүген бу хакта Чаллы мэры масса күләм мәгълүмат чаралары, редакторлары һәм журналистлар белән очрашу барышында әйтте. Чарада башка темалар да күтәрелде. Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда. Алма пиш, а узма тиш. Никто не сидел, не ждал манны небесной. Занимались и экономикой, и социально-культурной сферой. Узган ел ирешелмәгән эшләр автомат рәвештә быелга күчә. Республикада 2016 ел су саклагыч зоналар елы буларак үтәчәк. Наил Мәхдиев әйтүенчә, Чаллыга яр буйларын тәртипкә китерү өчен 100 миллион сум акча бүленгән. Архитекторлар катнашында беренче киңәшмә үткән инде. Дөрес акча бөтен проектларында тормышка ашырырга җитмәячәк. Мы планируем продолжить работу по набережной реки Мелекески. Без Мелекес буенда эшләрне дәвам итәчәкбез. Кыңгыраулы күпердән алып Тәүбә мәчетенә кадәр. Кама яры өчен ресурслар ни кадәр булыр, әлегә әйтеп булмый. Аның буенча да проектларыбыз күп. Су саклагыч зоналар елында парклар һәм скверларны төкләндерү дә дәвам итә. Моның өчен Чаллыга өстәмә рәвештә 86 миллион сум акча биреләчәк. Иң беренче чиратта нәкъ менә яр буйлары игътибар үзәгендә булачак. Наил Мәхдиев шәһәрдәге транспорт реформасына да тукталды. Бүгенге пассажирлар ташу белән шөгыльләнүче барлык оешмаларны да контрольдә тоту мөмкин түгел. Моның өчен транспорт министрлыгыннан махсус бланклар кайтып җитмәгән. Аннары аларга таләпләр куеп булачак, диде мэр. 109-нчы маршрут хуҗасы Наталья Гаринаның 4-нче лот буенча башкарма комитетка дәгъвасы буенча да сүз булды. Судебный процесс в стадии рассмотрения. Әлегә суд процессы бара, беренче инстанция үтелде инде. Суд нинди карарга килер, шәһәр җитәкчелеге аның белән килешәчәк. Әмма төрек эшмәкәрләренә килгәндә, әлегә бу ел компанияләре белән хезмәттәшлек туктатылды. Тик шулай да шәһәр үзәгендә төрек инвесторлар тарафыннан төзелүче үзәк вакытында куллануга тапшырылачак. Финанслар күләме 1 миллиард 600 миллион сумны тәшкил итә. Журналистлар мэрга 2015 елда төзелеш идарәсе башлыгы булып эшләгән һәм прокуратура тикшерүеннән соң вазифасыннан киткән Денис Черва язмышы турында да сорау бирде. Судьба человека, который совершил определенную ошибку, не должна быть перечеркнута. Поэтому работает специалистом, занимается вопросами строительства. Татар драма театры бинасы төзелеше инде узган елдан гына калып килгән мәсьәлә түгел. Декабрьдә театрның 25 еллык юбилеенда республиканың мәдәният министры Чаллыга яңа бина вәгъдә иткән иде. Наил Мәхдиев әйтүенчә, бу алдагы 4-5 еллык планда карала. Шулай ук бюджетта дини учреждениялар шул исәптән хакимият янындагы мәчетне төзеп бетерү өчен дә акча юк. Мы будем находить приемлемые формы. Без мәсьәләне хәл итү өчен төрле суллар эзләячәкбез. Иганәчеләрне җәлеп итәчәкбез. Шәһәр бюджетында исә дини учреждениялар төзү өчен акча юк. Наил Мәхдиевның журналистлар белән бүгенге очрашуы Россия басмасы көнендә оештырылды. Бу очраклы түгел, чөнки мэр билгеләп үткәнчә, нәкъ менә сюжетларда һәм язмаларда күтәрелгән күп кенә проблемалар хакимиятның алга таба эшенә юнәлеш бирә дә инде. Лейсан Ханова, Альберт Шафигуллин, яңалыклар. Чаллыда ниһаять балалар мәйданчыгына законсыз куелган машиналарны тикшерү эшенә керештеләр. Безнең 41:05 йортының ишек алдындагы хәлләр хакында чыккан сюжеттан соң эш уңайга китте. Балаларның уен мәйданчыгындагы машиналарны тикшерүчеләр дә үз күзләре белән күрде. Кагыйдә бозучылар бүген куркуга калган тикшерү комиссиясын күргәч тиз генә китү ягын карадылар. Шуңа күрә машина кую урыннары кагыйдәләр турында узып баручыга аңлатырга туры килде. Ләкин бу шәһәрдәшкә дә әлеге проблема актуаль булып чыкты. Если негде ставить машину, на дороге не поставишь, на дороге как бы
А почему тогда правила не нарушают? Тикшерүчеләр бүген кагыйдә бузучыларны тота алмады, ләкин шулай да алар барыбер җәзага тартылачак. Машина хуҗасы урынында булмаса да, хукук сакчылары тиешле тәртип нигезендә эшли. Фиксируется номер автомашины и расположение в отношении этой площадки. Аннан соң белгечләр административ протокол төзи һәм тәртип бузучыларга хат тапшыра. Узган ел Автозавод районы буенча гына да законсыз парковкаларга 400-дән артык протокол төзелгән. Штраф суммасы 1 миллионнан артык. Шуларның бүгенгә 300 меңе түләнгән. Извещение оставляем, люди не приходят. Кешеләр аларга бер нәрсә дә булмый дип уйламасыннар. Без участковыйлар белән махсус өйләренә барабыз һәм хат калдырабыз. Аларның мәгълүматларын ЮХИДИга җибәрәбез. Балалар мәйданчыгында тимер отыңны калдырган очракта кесә янчыгыннан иртәме соңмы барыбер акча чыгарып бирергә туры киләчәк. Штраф күләме 2000-нән алып 3500 сумга кадәр. Илсия Валиуллина, Рима Алексеева, яңалыклар. Тимер отларын тиешле урынга куймаган йөртүчеләр юлчылар эшенә дә киртә тудыра. Кайбер урыннарда каршы старту графиклары күрсәтелеп, игъланнар да урнаштырылган. Бу вакыт аралыгында юлчыларга кымаучалау кыйммәткә төшәчәк. Юлчыларга күбрәк квартал ара юлларда булган машиналар кымаучаулый. Төзүк булмаган автомобиль хуҗалары үзләре дә бу проблеманы аңлый. Кайберәүләр эвакуатор чакыртып, юлларны үзләре бушата. Әмма юллар чистартуга барлык автомобиль йөртүчеләр дә җаваплы карамый. Шулай да автомобиль юллары предприятиесе хезмәткәрләре быел мондый машиналар азрак ди. Нет, машина нет. Зур проблема юк. Машиналарны график буенча юллардан алып куярга тырышалар. Кайбер транспорт проспектта узаклап тора. Белмим, бәлки аларның хуҗалары юктыр. Кардан арандыру техникасы каршылык очратса, менә булай эшләргә туры килә. Әгәр юл кырыенда торган машинаны урап узып булмый икән, эвакуатор чакыртырга туры килә. Транспорт штраф стоянкага озатыла. Машинаны дөрес урынга куймаган өчен 500 сумнан алып 5000 сумга кадәр штраф каралган. Транспортны эвакуацияләү 1500-нан алып 2500 сумга кадәр. Һәм махсус стоянкада тору өчен сәгатенә 40 сумга якын акча түләргә кирәк булачак. Уртача алганда гомуми сумма 7500 сумны тәшкил итә. Проспектта калдырылган машина яхшы гына кесәгә сугачак, шуңа күрә уйлап эш итәргә киңәш итә юлчылар. Фарида Сабирҗанова, Константин Величко, Ленар Султанов, яңалыклар. Экологлар бәянне күтәрә. Татарстанның экология министрлыгы табигатькә зыян китерү фактлары турында хәбәр итүчеләргә хәзер 1500 сум акча түләячәк. Фото һәм видео язма өчен 2015 елда 1000 сум акча каралган иде. Моңа кадәр министрлыкта тиеш булмаган урыннарда чүплек ясаучылар һәм файдалы казылмаларны законсыз алучылар турында хәбәрләр кабул ителде. Быелдан исемлек киңәя. Хәзер шул рәвешле сулыклар янына керүне чикләүчеләрне, анда законсыз хуҗалык алып баручыларны, туфракка зыян китерүчеләрне дә җавапка тартырга мөмкин булачак. Хәбәрләрне экранда күрсәтелгән телефон номеры һәм электрон почта аша җибәрергә мөмкин. Ә мәктәп укучылары өчен махсус мобиль кушымта каралган. Суд приставларының беренче бүлек җитәкчесе вазифаларын башкаручыга һәм ире эшмәкәргә карата җинаять эше кузгатылды. Сәбәпләрен Гүзәл Шихапова ачыклады. Бу ат арбасына утырып әллә кая еракларга китәсе килә. Мондый төр кул эшләнмәләрен Илсия Валиуллина күреп кайтты. С 25 по 29 января в КДК КАМАЗ пройдут лекции народного целителя Хусаина Табиба. В рамках мероприятия состоится выставка-продажа наборов трав, фитосборов и продуктов пчеловодства из Башкирии. Начало в 13 часов. Вход свободный. 1 рубль первый месяц за интернет и цифровое ТВ от Дом.ру. Зажги дома Дом.ру елку. Подробности по телефону 450 300 и на сайте dom.ru.ru. Галевскар Камал театры февральнең 12-сеннән 16-сына кадәр Яршалла шәһәрендә гастрольләрдә. Энергетик мәдәният сараенда театрның иң популяр спектакльләре һәм премьералары. Билетларны Камал театры сайтында һәм кассаларда алырга ашыгыз. Телефон чаллыда 70 1093 12+. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности. Доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Сез яңалыклар чыгарылышы карыйсыз һәм без дәвам итәбез.
Июль айында булган коточкы җинаять эше буенча тикшерү тәмамланды. Вакыйга 44-01 йортының 10-нчы подъездында була. 22 июль төнендә 22 яшьлек Түбән Кама егете кыйммәтле әйберләр һәм акчалар урлау нияте белән балкон тәрәзәсе ачык калган икенче каттагы фатирга керә. Тавышка фатир хуҗалары уяна. Мәкерле эшендә кымаучаламасыннар өчен ул аларга аш бүлмәсеннән пычак алып кадый. Фатирда 66 яшьлек хатын-кыз, аның энесе һәм 40 яшьлек улы була. Барысы да вафат булалар, кара кыйммәтле көнкүреш техникасын һәм күкрәк билгеләрен урлый. Эзләрен яшерү өчен фатирда зур шартлау оештырырга ниятли. Әмма күршеләр газ исен вакытында сизеп ала, закон буенча егеткә гомерлеккә ирегеннән мәхрүм ителү яный. Открыл комфорки газовой плиты указанной квартиры. Ул газ плитасын фатирның бер бүлмәсендә шәм кабыза, барлык тәрәзәләрне ябып чыгып китә. Ул газ чыгып фатирда янгын чыгар дип өметләнә, әмма бар да ул уйлаганча килеп чыкмый. Мираж клубы белән бәйле вакыйгалар бер дә көтелмәгәнчә тәмамланырга ошаган. Клубка арест салган суд приставларының беренче бүлеге башлыгы вазифаларын башкаручы Ольга Новиковага карата җинаять эше кузгатылды. Мошенниклыкта эшмәкәр Дамир Бибишев һәм Олег Гордевич та гаепләнә. Барысы турында тулырак хәбәрчебез репортажында. Иң беренче 29-12 йортында яшәүче шәһәрдәшләр тавыш куптарды. Алар подвалга урнашкан дискотека йокларга комачаулый. Подвалда урнашкан дискотека залы законсыз төстә булдырылган. Ул йортның нигезенә зыян сала диләр. Суд карары нигезендә Мираж хуҗасы Сергей Федосов подвал идәнен күтәртергә тиеш була, әмма карарны башкарырга аңа ирек бирмиләр. Приставлар дискотека залын мөхөр сугып ябып куя. Идәнне күтәртү эше белән бирдә яшәүчеләр шөгыльләнә башлый. Алар 16 миллион сумга төзүче оешма яллый. Нәкъ менә бу факт Мираж хуҗасында шик тудыра да инде. Да, откуда вы нашли 16 миллионов закопать на подвал? По договору, который нам представили, да? Килешү буенча төзүчеләргә 8 миллионын алдан түләргә кирәк иде. Анда 16 миллион сум күрсәтелгән. 2 бүлмәле фатирда яшәүче шәһәрдәшебезнең бу кадәр акчасы каян килгән? Әлеге факт миндә зур сорау тудырды. Мираж белән проблемаларны махсус тудырдылар ди Сергей Федосов. Шунда ул Дамир Бибишевны 17-нче комплекс мәйданында законсыз төзелеш алып баруда гаепләп, антимонополь хезмәткә мөрәҗәгать итә. Төзелеш алып бара торган мәйдан янында Федосовлар гаиләсенең үз участогы да бар. Икенче эшмәкәр исә җир эшенә кысылмаска, алмашка Мираж белән бәйле проблемаларны хәл итәргә вәгъдә итә. Меня, принудили к тому, чтобы я... Мин Бибишев белән килешү төзергә мәҗбүр булдым. Миңа басым ясадылар. Проблемалар тагында артмасын өчен мин алар белән килештем һәм гаризаларны кире алдым. Әмма проблемалардан котылу өчен тагын бер шарт куела. Арадашчы ролен үтәгән Олег Гордевич милеккә салынган арестыннан котылу өчен Федосовтан 20 миллион сум акча сорый. Сергей Федосов хокук сакчыларына мөрәҗәгать итә. Арадашчы акчаның бер өлешен Бибишевка тапшырганда федераль куркынычсызлык хезмәткәрләре аларны тоткарлый. Әлеге кыңгыр эштә суд приставларының катнашы бар. Мираж күңел ачу үзәге хуҗасы приставларны рейдерлар дип атаган иде. Әмма көзен дәүләт хезмәткәрләре моның белән килешмичә икенче фикер җиткерделәр. Рейдерский захват это в общем-то Эшмәкәр тарафыннан безне рейдерлар дип атау дөрес түгел. Ул бу хакта тикшерү комитетына да мөрәҗәгать иткән. Әмма җинаять эше кузгатудан баш тарттылар. Без бары тик суд карарын гына үтибез. Ярты ел узмады, суд приставы башлыгы Ольга Новиковага карата да җинаять эше кузгаттылар. Ул Бибишев һәм Гордевич белән бер сүздә булуда һәм вәкаләтләрен үз файдасына куллануда гаепләнә. Тикшерү дәвам итә. Гүзәл Шихапова, яңалыклар. Шүрәле мотоцикл, мәчет, атлар, булар барысы бер өстәлдә. 500-дән артык кул эшләре кичерейтеп агачтан ясалган. Бер транспортны ясау өчен генә дә 100-дән артык деталь кирәк. Алтын куллы шәһәрдәшебез белән Илсия Валиуллина очрашты. Бу мәчет үзебезнең авылга, музейга кую өчен ясала. Менә Ирхам Саллахов берсә, җәй көнне Ураза бәйрәменә катибитләргә исәп бар. Юкә тол агачларыннан пычак, пышкы төргеләр ярдәмендә менә шундый үзенчәлекле сувенирлар килеп чыга. Бу эш белән Фуат Закиров 40 ел элек шөгыльләнә башлаган. Беренче эшләнмәләре балалар өчен чалгы, көрәк, сәнәкләр. Аларны тимердән дә ясаган. Тора-бара агач макетларга мәчет, өстәл, урындыклар, шүрәлеләр кушыла. Соңгы елларда ат арбаларын ясауга керешкән. Эшләгәндә тәгәрмәш ясау башта бик читен булды. Барсындагы туры китерә кирәк бит. Специаль куярга шул симметрик шагыра тиеш бит инде. Бу менә бу дейін табара керек синтроқсын барсындағын. Фуат абый соба якларыннан, анда урманчылыкта эшли. Агачка мәхәббәте шуннан килә. Ясап караган ат та килеп чыкты. Шуннан соң җиктем атны. Бу бөтен җиренә җиткезеп җиткән, җигелгән ат бу. Монда бөтен дугасы да бар, камыты, аңгырчаклары да бар, дилбегәләр ниләр. Шуннан соң миннән бер кеше сорады ни, туган көненә ат елында туган как раз, миңа ат ясары, күчер ясайды белән.
Шуннан соң ағаштан кеше сыннары да ясый башлый. Сызымнар, схемалар түземе, барысы да хәтердән генә эшләнә ди уста. Менә бу 70-нче елларда иң популяр булган иш 49 мотоциклының 100 тапкыр кечерәйтеп ясалган күчермәсе. Фуат ага кул эшләренең күбесен тормыш иптәшенә һәм балаларына атап ясый. Фуат ул бу шөгылен бик яратып башкара инде. Ул аны көндез дә ясый ала, иртән йокыдан тора да, тагын шуңа ябыша кайбер көнне кич белән дә шуның ишеңне дип утырмый кашын вакыты бар шунда ясый инде. Менә бу эшне ул минем 60 еллыгыма бүләк итте. Фуат ага белән Шәргия апа 2 кыз үстергәннәр, 4 оныклары бар. Сәфинәне җырларга бабасы өйрәткән. Балам дие, кадарлап постарасын, әй матурсын, әбәкәйім, күзләр тие күрмәсен. Оныкларга экологик чиста кибетләрдә булмаган уенчыклар күбрәк ошый. Менә бу Урал мотоциклы олы оныгына бүләк. Бу эшләр күргәзмәләргә дә куела. Барысы 500-дән артык төр кул эшенә йөрәк җылысы, күңел байлыгы да кушылган. Илсия Валиуллина, Алексей Иванов, Яңалыклар. Түзу булмаслык исәллек нәтиҗәсендә оештыручылар Дакарның 9-нчы этабын кыскартырга мәҗбүр булды. Беренче булып юлга кузгалган мотоциклчы һәм квадроциклчыларны медицина вертолетлары белән кире алып кайттылар. 100 чакрым озынлыктагы кумлы участок маршруттан чыгарылды. Йөк машиналары өчендә 9-нчы этап катлаулы булды. Айрат Мәрдиев һәм Эдуард Николаев экипажлары тәгәрмәч алыштырды. Дмитрий Стотников машинасы старт булу белән диярлек туктап калды. Сәбәбе двигатель. Раллиның гомуми нәтиҗәләрен сез экранда күрәсез. Беренче урында Жерар Дерой, Эдуард Николаев аннан 27 минут тирәсе калыша, әлегә Айрат Мәрдиев 6-нчы, Андрей Каргинов 8-нчы урында бара. Дмитрий Стотников исә 17-нче. Дакар 16 январда төгәлләнәчәк. Башкалабызда карлы буран тиздән әлеге һава торышы безгә дә килеп җитәр дип көтелә. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы ведомстводан тыш оператив штаб оештырды. Моңа Яңа ел бәйрәмнәрендә Оренбург трассасында булган аянычлы вакыйга да тәэсир итте. Иң мөһиме юлларда транспортның өзлексез йөрешен дә минитү дип белгечләр. Кар көртләреннән дә йөри алырлык техниканы да төзек хәлдә тоту зарур. Республикада 13 җылыту пункты эшли, трассаларда кайнар ризык белән туклану өчен кафе һәм рестораннар эшләячәк. Юлларда сак, якыннарыгызга игътибарлы булыгыз. Сау булыгыз.